Келесі атнада 15 июньде Татарстан Дәулет Советі отырышы була. Парламент президиумы шундай карар шығарды. Депутатлар узган ел үшін республика бюджетін тулысын шарасларға есеп тота. Хисап палатасы вәкилләре үз эшләре турында сөйләячәк. Шулай ук парламентарийлар Татарстан белән Башкортстан һәм Чуашстан шикләренең урнашу урыны турында килешү кабул итәргә ниятли. Кадрлар мәсьәләсе дә карала. Халык ышанычлары Олег Коробченконың вәкаләтләрен вакытыннан алда туктатырга әзерләнә. Президент аның кандидатурасын вице-премьер, сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы башлыгы вазифасына кертте. Бу карарны шулай ук парламентарийлар килештерергә тиеш. Моннан тыш Дәүләт Советы Россия җинаять кодексында наркотиклар тараткан өчен җәзаны катгыйландыруга кагылышлы үзгәрешләр кертергә әзер. Халыкны борчый торган мәсьәлә, хөкүмәт тәкъдимнәре, президент тәкъдимнәре менә бүгенге ситуацияга карап ничек иттереп халкыбызга ярдәм итәргә, ничек иттереп үзебезнең икътисадны менә шулай иттереп төрле яктан бүгенге көндә ярдәм күрсәтү мәсьәләләре. Бүген президиумда менә балалар жал бит инде, каникулда хәзер балалар лагерьлары ничек иттереп эшли, ничек анда тәрбия бара, ничек анда аларның әйтик ашамлыклары, ризыклары, башка мәсьәләләр менә тәрбия итү бит инде лагерьда да тәрбияләү кирәк. Анда да үз-үзенә калдырып булмый булган балаларны. Төрле яктан карап, бүген карар кабул иттек.